Рахмет етке шундай рахатындалар шулай айтып келіп. 36 ел халықтан өзінің жылы сөзі, яқты қарашы һәм файдалы кеңешлері үшін рәхмәт сөзі ишетә Гөлсинә апа. Авылыбызда фельдшер булып эшләгән Рузилә Әхәтовнага рәхмәт. Әлеге һөнәргә мәхәббәт уятканы өчен. Аңа карап һәр вакыт соклана идем дип искә ала ул бу өлкәгә юл күрсәтүчесе хакында. Мин укыган вакытта безнең авылда фельдшер булып Рузилә, менә хәзер аның фамилиясе Валиева, Рузилә Әхәтовна эшлидер. Ул Елабуга районыннан Морты дигән авылдан. Менә шуңа карап мин соклана торган инде. Имете, менә шушының шикелле булсаң иде торган. Көч вакытларда теге мәктәптә укганда авыртасык бит инде менә торган. Аның эшләгәннәренә карап кил сокланып тора торган. Көтеп утырып торабыз бит инде. Мин кабат өйгә кайткач әнигә әйтә торган әнәй, мин дә Алла берсә мәктәп 10 классын тәмамласам, медицина өлкәсенә барам диде миндә. 1981 елда мәктәп тәмамлаган Гөлсинә хыялын тормышка ашыру өчен Алабуга шәһәренә китә. Бирдә медицина көллиятенә укырга керә. Яңа гына кулына диплом алган фельдшерны Мамадыш районы Хасанша авылына эшкә кайтаралар. 1984 елның 15 март көнен ул бүгенгедәй хәтерли. Келіп кірдім дә эшкә, шул санитарка мен әйтте, менә Гөлсинә синең урының монда инде. Мин оялып кына ишек кырыена гына килеп утырдым. Мин ул хатта синең урының монда түгел, әнә түргә барып утырды инде. Шуна утырдым да инде. Анда мине хәтерлим, шул грипп вакыты, күп кеше шулай авыртып ята торган вакыт, ОРВИ инде, салкын тиеп, вызовка бардым. Менә шул вызовта карап, нитеп, лечениялар биреп, үзем инде Аллага шөкер, әйбәт кенә терелде ул больноем. Менә шунысын хәтерләп, иң беренче көнне менә 15 март ел. Район үзәк хастаханәсенә килүе тормышка чыгу белән бер вакытка туры килә. 1984 елдан 2нче участокта шәфкать туташы булып эшли башлый. Бүгенге көндә участокларында 1700-гә якын пациент исәпләнә. Көненә 25-30 кешене кабул итәләр. Һөнәре шуның белән үзенчәлекле, пациентларны дарулар белән генә терелтеп булмый. Шул вакытта авыруның күңелен дә дәваларга кирәк ди ул. Кыскасы, шәфкать туташы, психолог һәм зур хәрефләрдән кеше ул. Үткәнне кире кайтарып булса, һәм сезнең алдыгызда башка һөнәрне сайлау мөмкинлеге булса, сайлар идегезме? Юк, сайламасым. Яратам медицинаны. Сайламыйм, миңа рәхәт медицина. Кунакка барган шикелле барабыз эшебезгә. Кунактан кайткан шикелле кайтабыз, рәхәтләнеп. Кеше белән оралышабыз, сөйләшәбез. Алар бит инде менә үз кешең алар уже все. Мин аларны өйгә кайткач та уйлап ятам, әйтәм, туктале, моның ничек булды. Менә даруларга заявкалар бирәбез без, име. Өйгә кайткач та түшәмгә карап та бу кешем калмадымы? Урам буенча барам. Кешене беләм, һәрбер участокта бит инде ничә ел эшләгәч, урамымны беләм, яттан беләм, бу өйдә кем тора дисәләр, мин сразу яттан әйтәм. Ак халатын кигән гүзәл ханым буй сынына бигрәк килешә. Авыр минутларда өмет югалганда авыруларга дәва өләшә. Әлеге юлларны әйтерсең Гөлсинә Гәрәевага атап язганнар. Ул да шушы 36 ел эчендә дөньяда бик кирәкле, җаваплы һәм саваплы эшне башкара, кеше сәламәтлеге сагында тора.